Республикада мобилизацияләнгән гаиләләргә ярдәм итүнең өстәмә чараларын гамәлгә кертергә планлаштыралар. Бу хакта Республика министрлар кабинеты карары проектында әйтелә. Ул нинди өстәмә чаралар? Бу турыда тулырак алдагы язмада. Документ нигезендә эш бирүчеләр мобилизацияләнүчеләргә өстәмә социаль гарантияларны бер тапкыр бирелә торган түләү рәвешендә билгеләргә тиеш. Шулай ук ярдәмнең өстәмә чараларын күздә тотарга киңәш ителә. Мобилизацияләнгән кешеләрнең туганнарын эшсез итеп тану турындагы карар 3 көннән дә соңга калмыйча кабул ителә. Пенсионерлар өчен шифаханәгә юлламалар бирүдә беренче чиратта яңа туган балалары булган гаиләләргә бүләк комплекты каралган. Мобилизацияләнүчеләрнең өлкән яшьтәге туганнарына, шулай ук беренче, икенче төркем инвалидларга өйдә бушлай социаль хезмәтләр күрсәтелә. Мобилизациягә эләгүчеләрнең үзләренә Татарстанда эш бирүчеләргә, хәрби хезмәткәргә һәм аның якын туганнарына өстәмә ташламалар билгеләргә киңәш ителә. Әйтик, Татарстанның әйдәп баручы элемтә операторы махсус операция зонасына киткән һәр хезмәткәренә 100 000 сум акча күчерә. Исегезгә төшерәбез, Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов Шимбә киңәшмәсендә барлык структураларында әлеге категория гражданнарга шул исәптән бер тапкыр бирелә торган түләүләрне дә кертеп, ярдәм итәргә өндәде. Республиканың резерв фондыннан әтиләре чакырылган һәр балиг булмаган балага 20 000 сум акча бирелә. Мобилизацияләнгән гаиләләргә ярдәм итү чаралары турында шәһәр мэриясендә дә узган киңәшмәдә хисап тоттылар. Әйтик, хәрби хезмәткәрләрнең 489 баласы шәһәр мәктәпләрендә бушлай кайнар ризык белән туклана. 285 атана мәктәпкәчә учреждениеларга түләүдән азат ителә. Шулай ук 650 батыр картасы да бирелде. Аның белән 18 яшькә кадәрге балалар бушлай спорт һәм мәдәният учреждениеларына йөри ала. Әгәр сораулар булса, аларны популяр мессенджерга бирергә мөмкин. Татарстанда өлешчә мобилизация мәсьәләләре буенча чат-ботка да язырга була. Ул берничә тематик блокка бүленә. Сервис ярдәмендә кулланучылар кредит каникуллары, медицина тикшерүләре тәртибен белә ала. Шулай ук шикаятьләр белән дә мөрәҗәгать итәргә мөмкин.